Зия утрау шәһәренә барганда юл уңайында зоопарк кәйлтүше яңа туристик суқмақ барлыға келді. Мынды зоопарк Татарстанда бірінші, Россияда үшінші шундай ферма. Кызыл тосма урынына киширлесе койшы урынына Пегас исемле альпак тешләре. Яшелүзән районында шундый гадәти булмаган ысул. Тамак ялгап алу юлы белән яңа парк ачылды. Мы работаем под лицензией. Контактлы зоопарк лицензиясы астында эшлибез. Әмма традицион формадан айырылабыз. Без хайваннарга карата бик игътибарлы. 2 гектар ярым территорияда француз бәрәне токымлы куяннар, мараллар урнашкан. Бу паркның йолдызлары исә йонлы альпакалар. Аларны сыйпап, кочаклап, кишер белән тукландырырга мөмкин. Төп ризыклары пешән, хайваннар өчен барлык шартларда тудырылган. Альпакалар комга төшәргә яраталар, шуңа күрә алар өчен махсус тау әзерләнгән һәм яңа йомшак туфрак китерелгән. Куяннар өчен агач йортлар, ә мараллар өчен агачлар күләгәсендә аерым зур вольер төзелгән. Әмінә маралларның тәм-томнары тал ботаклары, ләкин төп диета әлбәттә пешән. Мөгезләрендә күбрәк ботаклар булган саен хайванда олырак дигәнне аңлата. Мараллар монда парк ачылганчы яшәгәннәр, әмінә альпаклар бирегә Сочидан китерелгән. После, вот, например, Шәһәр шау-шуыннан соң бирегә килеп альпаклар белән кочаклашу психотерапия инде менә. Алар искиткеч шул кадәр мәхәббәт бүләк итәләр, шундый вакытта бу бик кирәк. Альпак паркы Зия утрау шәһәрчегеннән бик ерак түгел урнашкан, бер көн эчендә бер юлы 2 туристлык объектына барырга мөмкин. Очень важно, что этот проект. Бу проектның монда барлыкка килүе бик мөһим. Чөнки Зия шәһәрчеге утрауы бик актив үсеш ала һәм тарихи мәдәни мирас белән генә түгел, ә шундый ял белән бәйле объектларның барлыкка килүе сөендерә. Беренчедән, бу Зия утрау шәһәрчегенә туры килгән туристлык агымын җиңеләйтә. Икенчедән, ул туристлык продуктларын төрләштерергә мөмкинлек бирә. Монда, әлбәттә, балалы гаиләләр өчен кызыклы була. Парк перуан этникасы мотивлары буенча альпаклар туган җире хөрмәтенә булдырылган һәм аларның Татарстан йорты тиздән республиканың яңа туристик истәлекле урыны булачак. Җирле халыкны да, туристларны да җәлеп итәчәк. Айгөл Гитаулина, Андрей Лопатников, Яшелүзән районыннан Татарстан яңалыклары өчен.